сөйләшербез ул Ибн Баттута, Гарәп, Магриб илендә туган һәм дөньяда танылган сәяхәтчеләрнең берсе. Гомумән менә шул чорда яшәгән һәм монголлар, татарлар турында безгә язган сәяхәтчеләр арасында ике кешене без һәрвакыт аерым итеп билгеләп куябыз. Аларның берсе ул Марко Поло. Без аны инде сезнең белән карап тормабыз. Ул булай билгеле танылган сәяхәтче. Менә безгә бүген Үзбәк хан чорында Үзбәк ханны үзе күргән кеше турында без сөйләшербез. Ул Ибн Баттута. Безнең берничә сорау билгеләнгән иде һәм без бүгенге практик дәресебездә үзебезгә ике максат куябыз. Беренчедән текстны өйрәнү, текст белән танышу, ул тексттан үзебезгә файдалы булган тарихи мәгълүматны алу. Һәм икенче максатыбыз ул текстологик анализ белән шикләнмәү. Шул текстологик анализ нигезендә үзебезгә шулай ук ниндидер файдалы мәгълүмат алу һәм шул нисбәттән текст нигезендә ниндидер тарихи реконструкция ясау. Чөнки тарихчыларның төп максаты ул текстологик анализ ясау түгел, текстны өйрәнеп, аннан мәгълүмат алып, аннан соң тарихи реконструкция ясау. Әлбәттә, тарихи реконструкция ясаганда тарихчылар археологик материалларны кулланалар, иң беренче ярдәмче. Чөнки археологик материаллар нәкъ менә шул заман турында безгә күп нәрсә бирә ала, сөйли ала. Ләкин археологик материалларның бер үзенчәлеге бар. Археология материаллары безгә йолалар, гореф-гадәтләр, аннан соң матди мәдәният турында бик аз мәгълүмат бирә ала. Чөнки кеше яшәгән чорда кешедән нәрсә кала, ул безгә кадәр 100% барып җитә алмый. Мәсәлән, таштан ясалган, кызыл балчыктан ясалган әйберләр, теге керамик дип әйтәбез инде. Аннан соң металлдан ясалган кайбер әйберләр барып җитә, кайберләре барып җитми. Чөнки безнең шартларда, мәсәлән, тимер ул тиз тарала, чөнки ул күгәрә һәм тарала. Аннан соң органик материаллар бик сирәк очракларда барып җитә, чөнки безнең күп урыннарда табигый шартлар алар өчен сакланып калыр өчен уңайсыз һәм кайдыр саклана, кайдыр сакланмый. Кайдыр нәрсәдер яхшырак саклана, кайдыр сакланмый. Мәсәлән, каен тузы Россиянең төньяк көнбатыш өлешендә, Ленинград өлкәсе, Новгород, Псков өлкәләрдә бик яхшы саклана. Безнең төбәктә кызганычка каршы ул күбесенчә сакланмый. Менә шуңа күрә тарихчылар алар археологик материалларны тагын этнографик материаллар белән өстәп куялар. Этнография материаллары нигездә татар халкы гына түгел, ул башка халыклар мәдәниятен өйрәнгәндә аларның йолалары, гореф-гадәтләре, матди мәдәниятны, шул кулланылган әйберләрнең мәгънәсен белер өчен безгә бик күп мәгълүмат бирә. Һәм менә шулай итеп без текстны өйрәнгәндә текстта булган материалларны тулыландырып китерә алабыз. Һәм тагын бик мөһим чыганак ул рәсемнәр. Менә әгәр дә безгә ниндидер чордан ниндидер рәсемнәр барып җитсә, бу рәсемнәр алар безгә кешеләрнең яшәеше, торышы, киемнәре турында бик күп мәгълүмат бирә. Мәсәлән, менә без Болгар дәүләте турында сөйләгәндә, моны инде Фаяз Шарипович та сөйләде, Азат Марсович та сөйләде сезгә. Без Болгар дәүләте чорында кешеләр ничек киенгәннәр, без аны белмибез. Хәтта менә Казан ханлыгы чорын алсак та, Казан ханлыгы чорында безгә иң яхшы өйрәнелгән, иң яхшы безгә билгеле булган өлкә ул аяк киеме. Чөнки безгә кадәр берничә урында, шул үсәтен Казанда аяк киемнәрнең берничә үрнәге һәм күн эшләнмәләре барып җиткән. Менә бу теманы без азмы күпме беләбез, менә аларның киемнәре
башка төрле теге тукымадан ясалган киемнәре турында без бер нәрсә дә белмибез. Шуңа күрә реконструкция ясау ул никадәр бик кыен. Һәм безгә рәсемнәр дә бик аз барып җиткән, кызгачка каршы. Һәм менә без хәзер әйдәгез Ибн Баттутадан башлап җибәрәбез. Безнең берничә сорау, гадәттәгечә сез сөйлисез, аннан без аларны карап торабыз һәм чыганакны кулланабыз. Беренче безнең димәк Ибн Баттута безгә Кырым һәм Дәшт Кыпчак һәм Кыпчаклар турында бу әсәр башында нәрсәләр хәбәр итә. Менә нинди мәгълүмат без ул чыганактан ала алабыз. Әйдәгез. Кем башлый? Нинди темалар һәм нәрсәләрне? Әйдәгез. Күрдем инде видеоздан, улайта Дәштә вот уйлару Дәштән статьяны аңлатылган. Дәштә ул дола дигәнне аңлата. Дола ул вот яза яшел, чәчәк ата. Анда таулар, агачлар юк, авыл халкы утын түгел кизәк яндыра. Кырым зур форматлы шәһәр, Иза хан биләмәләреннән берсе. Анда Кыпчак яши, алар насралар. Şirkev kanatlıklar var. Şirkevde Ali suretlenen. Nigede bu şirkevde Ali suretlenen var. Kipşaklar kalıp güçlü, nık selamet, olar şunday aşamlıklar hazırlayla. Su kaynatalar, instalar, hem tuarı salalar. İşkülten süt salalar, hazır bulgar. Umuslu şeyler. Varsından da digrak ot iti tıkma şaşılar. Temtimlerini o hayvanı aşamılar. Agar kişi kimlerdir otun urlasa, onun urununa tuğuz ot birige giyer. Ot bulmasa babalarını bile, yuğuken onu uçurarlar. Şuna göre bir kimde urlamır. Demek siz bik usta tərcümə etkənsiz. Demek biz şuшы siz сөйләгәннәрне хәзер әйдәгез тематик яктан бүлеп чыгабыз. Нинди тематик мәгълүматлар безгә монда бирелә. Без монда хәзер Гали дигән мәсьәләгә тукталып тормыйбыз, чөнки бу мәсьәлә буенча мин үзем дә ниндидер җавап бирә алмыйм. Бу нигездә уникаль ниндидер бер факт. Тарихчыларда аның турында нәрсәләр бармы, юкмы мин әлегә кадәр әйтә алмыйм. Ләкин карагыз, иң беренче Ибн Баттута безгә Кыпчакларның яшәгән урыннарны, табигый шартларны билгели. Ләкин ул анда бер хата эшли. Без инде хәзер теге 21 гасыр кешеләре буларак ул әйтә алабыз. Ул Дәшт Кыпчак дигән сүзне төрки сүз дип әйтә, ләкин Дәшт ул нигездә фарсы теленнән алынган сүз. Шуңа күрә Дәшт Кыпчак ул менә шул Алтын Урданың дала өлешендә кулланылган ахрысы бер сүз. Һәм бу безгә ул вакыттагы димәк Алтын Урда мәдәнияты турында азмы күпме хәбәр бирә ала. Менә тагын шундый бер сорау бирәсе килә. Менә сез анда Ибн Баттута бит ул күп кеше белән очраша. Менә сез очрашкан кешеләр арасында кайсы халык вәкилләре телгә алына? Менә сез бу нәрсәгә игътибар иткәнегез бармы? Нигездә менә без хәзер теге Алтын Урданың элитасы, теге зыялылары, абруйлы кешеләр кем булган? Үткән дәрестә Дамир Мәүләвиевич безгә күбрәк иҗтимагый, сәяси төзелешне сөйләгәндә кабиләләр урынын турында күпләп сөйләде. Хәзер без менә реаль тормышта бу абруйлы, югары катлам кешеләр арасында укымышлы кешеләр анда кемнәр булган менә алар? Алар асылда шул Алтын Урда кешеләреме? Әле алар кайнар килгәннәр? Ничек уйлыйсыз? Әйдәгез. Испанец белән? Так, ну ул Испания теге хәзерге испан кешесеме? Яхуди кешесе. Яхуди, димәк, карагыз, беренчедән анда ул Андалусия дигән мөселманнар яши торган урыннан көньяк хәзер Испания дигәндә ул көньяк Испаниядә урта гасырларда анда бик көчле мөселман дәүләте булган.
Шуңа күрә анда ислам мәдәнияты чәчәк аткан. Шуңа күрә без хәзерге теге Испания теге фламенко дигәне, аннары үгезләрдән кача торган кешеләр турында сүз алып барылмый монда. Монда мусульман кешесе, мусульман илендә яшәгән яһудлар. Һәм менә шул бер яһуд сәүдәгәре, әлбәттә мин килешәм, ләкин монда теге зыялылар, менә ул очрашкан галимнәр кемнәр булган алар? Яза гарәпләр турында. Вопрос бу вакытта үзбәк вакытында официальный дин булган инде ул мөселман, ислам. Мәчетләрдә, мәҗлесләрдә, башка урыннарда Коръән укуларына туры итеп аз гына әйтәләр. Менә шул турыда ул яза. Анда килгән аралар гарәп илләреннән өйрәтелешеннән исламга шулайдыганнар. Минем нәрсә исем китте, монголлар дип язар. Алар арасында да мөселманнар булган. Монда шундый бер менә бик кызыклы факт бар. Без бу турыда сезнең белән сөйләшмәдек. Кара Кырым дигән башкала булган. Монгол империясының иң беренче башкаласы Чингис хан үзе нигез салган шәһәр Кара Кырым. Ул хәзерге Монголия чүлләрендә табылган шәһәр калдыклары, археологлар аны тикшергәннәр. Һәм менә бу Кара Кырымда 12-нче димәк, 13-нче гасырның беренче яртысында булган берничә сәяхәтче, берсе аның Кытайдан килгән Чан Чун дигән кеше. Икенчесе аның Европадан килгән Рубрук. Алар икесе дә бер-берсенә бәйле булмаган очракта да анда ике мәчет булу турында язалар. Димәк, бу нәрсә турында әйтә? Чингис хан үз вакытында үзенең башкаласына төрле халык вәкилләрен җыйганда, аларга анда мәчетләр төзергә дә рөхсәт биргән. Ул теге Монголиядә ислам булган, менә хәзер без анда барабыз дигән сүз түгел инде. Чынлыкта бу Чингис ханның сәясәтен күрсәтә. Һәм менә монда чынлап та дөрес әйтелде, кайчандыр урта гасыр чорында, димәк, Ибн Батут сәяхәт кылган Алтын Урда дәүләтендә зыялылар, укымышлылар арасында шактый күп кешеләр Урта Азиядан анда таны итәргә кирәк. Ягъни Хорезм якларыннан, хәзер Үзбәкстан территориясеннән һәм шулай ук гарәп илләре, теге Ирак, Мисыр якларыннан күп кенә укымышлы дин кешеләре килә. Димәк, ислам диненең үсешендә дә бу кешеләрнең ниндидер өлеше булган. Бу турыда кызганычка каршы татар тарихчылары, башка тарихчылар әлегә артык язмыйлар. Күбесе әйтә, менә Кыпчакларда ислам дине күбесенчә төрки кабиләләрдән чыккан кешеләр тараткан. Теге миссионер дигән сүз, ислам динен таратучы дәгъвачылар, алар күбесе шул төрки булган. Чыганаклар безгә күрсәтә башка төрле факт. Ләкин монда башка бер мәсьәлә бар. Бәлки буны Батут ул бит үзе гарәп телен белгән. Бәлки ул очрашкан, сөйләшкән кешеләрнең күбесе гарәп кешеләре булуы, ул аның тагын кайсы телдә сөйләшү мөмкинлегенә дә бәйле. Монда без теге тулы картинаны белмибез, ләкин аның бер шул картинаның бер өлеше ул безгә шактый күп кешеләрнең диндар кешеләрнең, имамнарның теге Сәйид Шәриф дигән төшенчә белән әйтә икән, аларның анда күп булуын, гарәпләрдән булуы әйтә икән, димәк, алар анда булган. Аннар менә Кыпчакларда, аларда нинди дини вазгыять булган? Менә бу турыда менә кызык, менә бик кызыклы сорау. Хәер туа, карагыз, христиан, ләкин христиан ул вакытта ике төрле булырга мөмкин. Хәзерге без белә торган рус чиркәве православ дине, Византиядан үтеп кергән христиан тармагы, диненең тармагы. Һәм икенчесе
ераграк көнбатыш Европадан үтеп керә алган яисә үтеп керә алмаган католик дине. Менә без әйдәгез католик тармагы. Менә әйдәгез біз хәзер менә бу мәсьәләгә ничегрәк менә уйлыйсыз? Греклардан кергән дип саныйм, чөнки греклар бик күп булган Крымда. Башта сорауга әйләнеп кайтсак, өстәмәкче идем. Ибн Батута шундый мәгълүмат китерә, Дәшт Кыпчак турында әйткәндә, ул бу далада арбаларга утырып йөриләр ди, һәм ул 6 айлык юлга озынлыкта ди. 3 ай Солтан Мөхәммәд Үзбәк җирләреннән барса, 3 ай башка биләмәләрдә барыла дигән. Аннан соң әйткән шушы далада бу халык яши, кыпчаклар, алар христиан динендә. Ул аларны нинди юнәлештәге христианнар дип билгеләми, ләкин грекларның бик күп колониялары булган Крымда. Шуңа күрә православча ул православ диненә якын булган, ләкин хәзерге Россия православие түгел, бераз башкачарак. Әйтергә кирәк, ул Ибн Батута кайсы шәһәргә карап кая килеп тукталса, шул шәһәрне аерым тасвирлаган һәм аның кешеләрне шулай. Мәсәлән, Феодосиядә ул зур шәһәр ди, анда христианнар яши ди, күп өлеше аларның Генуядан килгән кешеләр дип әйтә. Ләкин әмирләре Әл-Мәдәри дигән кеше ди. Ягъни төрки булган дигән фараз шәхсе. Бар яшәүче кешеләр дә неверный, имансыз булган иде аныңча. Пирам шәһәре Крым, Сылгат төрле исем бирелә. Шаяк шәһәрен тасвирлый, монда шаяк әмир куелган дип әйтә. Ләкин кешеләр яшәгән ул бик тәфсилләп сөйләми. Шуңа күрә төрле дин, төрле милләт кешеләр күп булган, бөтенесенә турында әйтмәгән, ләкин күп очракта төркиләр дип кенә җибәрә Ибн Батута, аларны тасвирлый аерым, һәм кыпчаклар дип җәялә шундый аңлатмалар бирелә текстына. Рахмат. Демәк, менә арбаларга килгәндә без әле аны турында сөйләшербез. Менә сез биргән версия белән мин килешә алмыйм. Ни өчен дигәндә, Крымда чынлап та Хәзәр дәүләте чорында, аннан соң Хәзәр дәүләте таркалгач инде шул Алтын Урда дәүләте Крымны ялап алынган өчен чынлап та анда Византиядан үтеп кергән православ ширкәве бик көчле булган. Шул исәптә Херсонес, Корсунь русча исеме, аның турында безгә күпләп сөйли. Ләкин безгә башка чыганаклардан шунысы да билгеле. Менә Алтын Урда Монгол империясе ешкач, Алтын Урдага Крым аркылы Италия сәүдәгәрләр үтеп керә. Ул Генуя, бигрәк тә Венеция галим сәүдәгәрләре һәм алар белән бергә Италиядан бик күп миссионерлар үтеп керә. Шуңа күрә нәкъ менә Ибн Батута булган территориядә анда җирле христиан халкы турында сүз барса, теге күптән яшәгән греклар, әрмәннәр, алар үз динендә булган, ә менә кыпчакларга килгәндә алар турында булган чыганакларда һәм соңрак барып җиткән мәгълүматларга карасак, аларда католик диненең тәэсире булган. Ләкин аларда католик теге тәгълиматы рәсми рәвештә ширкәүгә әйләнми. Чөнки аларда бу христиан диненең таралуы ул күчмә халыкларда бик түбән дәрәҗәдә була. Гомумән күчмә халыклар шундый диннәрне, зур концептуаль теге фәлсәфи диннәрне аларны бик гади рәвештә кабул итәләр. Бердән-бер каршылык миндә бар. Мәсәлән, Ибн Батута беренче елларында ук әйтә, алар ширкәү шаң какканга бик куркалар. Шаң кагу ул православ диненә хас. Католик, протестант һәм башка ниләрдә андай бер юк. Бу беренчедән. Икенчедән, минем фаразлавымча, бәлки булгандыр католик һәм башка православиедан башка аерым христиан төрләрендә, ләкин күпчелек барыбер православиегә нигезләнгән дип саныйм. Үзе әйттегез, Херсонес һәм башка шәһәрләр, алар греклар белән оештырылган колониялардан калган шәһәрләр һәм Греция Италиягә караганда күпкә якынрак һәм алар колониялар өчен бик берләшкән. Әлбәттә, Генуядан килүчеләр дә күп булган, ләкин ниндидер бик җитди дәрәҗәдә бүленеш булган дип санамыйм бу очракта. Аннан соң төрле тамырлы халыклар, төрле милләтләр, төрле кабиләләр дөресрәге хәтта
һәм динер булган дигән фикердә торам. Ярый. Демәк, менә арбаларга килгәндә, безгә барып җиткән бик кызыклы фотографияләр бар. Мин сезгә беренчәсен күрсәтәм. Менә беренчедән алар яшәгән тирмәләр, алар нигездә безгә билгеле булган Нугай һәм Казах тирмәләренә бераз охшаш. Менә 19-нчы гасыр ахырында, 20-нчы гасыр башында этнографлар шундый бик кызыклы арбаларны фотога төшерәләр. Менә карый аласыз, бу Ибн Батутта тасвирлаган арбаларга бик охшаш. Анда бер урында яза, арбалардан менә бу тирмәләрне алар күтәрәләр дә һәм җиргә куялар. Һәм анарсын кирәк булса күтәреп, менә бу мисал, ул менә шундый күчмә тирмә инде була. Аның Юк, бу тирмәдә аш пешереп булмый. Бу тирмәдә берничә кеше генә йөри ала. Бу андый түгел. Менә сез әйтә торган зур тирмә, менә монда бу реконструкция бәлки дөрес түгелдер. Аның өчен мин җаваплы түгел. Ләкин бу нәкъ менә Ибн Батутта һәм башка чыганакларда тасвирланган зур тирмә, ул арбага куелган һәм анда чынлап та кешеләр шунда утырып йоклый алган һәм ашарга пешерә алган. Аның бик кызыклы менә үзенчәлеге бар. Игътибар белән карасагыз, аның казакча варианты шанырак дип атала ул. Төтен чыга торган һәм өстәге бер тәрәзә шикелле. Һәм менә монгол тирмәләрнең аермасы ул менә шундый мич торбасына ошаган шундый вариант. Хәзер мин сезгә казакчасын күрсәтәм. Менә монголларга хас булган, ул шундый баганасы бар. Юк, анда баганалары да бар, ләкин баганалар алар эштә кала. Менә бу вариантта монголларның шундый торба шикелле тора. Казакларның менә мисал күрсәттем, менә аларның монда андый нәрсә юк. Шанырак, бераз соңрак аны күрсәтермен сезгә. Һәм менә монголларның менә хәзерге реконструкциясе менә шул тарихи вариантка бераз якынрак. Мин бу фотоны интернетта гына таптым, ләкин бу модельнең йөри алырлык икәнлеген әйтә алмыйм. Ул бәлки кемдер тарафыннан ясалган, яисә чынлап та аның белән күченеп йөриләр, монысын әйтә алмыйм. Менә бу нәкъ менә монголларга хас булган, аны өстә күрәсезме? Өстә шундый торба шикелле тора. Ризыкка килгәндә, ризыкка монда инде әйтелде. Димәк, аларның ризыкның төп өлешен ит һәм тары тәшкил итә. Соуста кымыз. Соуста эши сөт. Әйе, һәм юк, эчемлекләр инде. Юк, хәзер юк, туктагыз. Димәк, аларның ризыкның төп нигезен ит тәшкил итә һәм тары. Инде эчемлекләргә килгәндә, анда кымыз һәм буза турында сүз бара. Инде сез әйтә торган нинди ашлар пешерелә, конкрет ашлар төрләре, ул инде без аны шул хәзер әйтеп тормабыз, ләкин чынлап та кымыз аларда күп итеп эчелгән һәм анда еш кына кымыз турында Ибн Батутта телгә алгач, аның җанына төшкән ахрысы. Әйе. Буза турында сөйләгәндә бер кызыклы җөмләгә тап булдым. Толуктымыр дигән имердә сиҗанда финахта булганда, ул они кипчаки ханифийского толку, ханәфиләр мазһабына була. Я еще напиток у них дозволено. Шундай капма каршылыклы дип, каршылыклы шактый һәм бер миллионда дәлилләнмәгән җөмлә ханифийского толкуны. Игътибар иттем һәм башка текст буенча бирелгән кисәктә моңа ниндидер ишарә дә тапмадым кызганычка каршы. Бу мәсьәләгә беләсезме, безнең нигездә тарихчылар алар дин ягыннан карамыйлар. Алар күбрәк нәрсә чыганакта язылган, шуны гына күрәләр. Мин
булган шул тема белән бәйле китапларны һәм чыгышларны тыңлаганым булды. Ләкин бу мәсьәләгә нидер төпле аңлатма ишеткәнем юк. Мин уйлыйм, Ибн Баттута моны белеп язган, чөнки ул анда Ханафи мәзһәбендә булган галимнәр белән очраша. Һәм мин уйлыйм, аның менә бу кымызга тискәре мөнәсәбәте булгач, ул һичшиксез нидер сорау бирергә тиеш иде. Ни өчен сез монда шундый башны бераз исертә торган шундый ишемлек эчәсез дип дигән. Аннары, ләкин үзбәккә килгәндә, монда бик кызыклы бер нәрсә бар. Анда бит бер урында җомгага барганда, аның бераз эчеп, кымыз эчеп, ул аны әйтми исерек булган, ләкин кәефе яхшы. Безгә инде безнең мөхитебезгә аңлашыла симптом инде шул. Исерекнең симптомы берсе бит инде шул. Бераз да күңеле ачыла, теле ачыла. Менә бу димәк бер ишара булып тора. Һәм кайбер тарихчылар әйтә, менә үзбәк ул я үзе мусульман булып, формаль яктан мусульман булган, ләкин эшәргә яраткан. Исерек рәвештә җомгага барган дип. Икенче бер версия буенча буларда гомумән исерек йөрү ул ниндидер начар бер гадәт булмаган шикелле. Һәм бу ислам дине үтеп кергәндә, менә башлангыч чорда кешеләр бит әле бөтен нечкәлекләрне белмиләр. Кем ничек булдыра ала шикелле. Менә димәк Үзбәк хан ул әле ислам юлында әле беренче баскычта тора. Ислам дине әле аларда урнашып бетмәгән дигән бер фараз бар. Ләкин чынлыкта әйтәм, менә бу мәсьәләгә дини җавап биргән кеше юк. Чөнки бездә ничек менә мәзһәбләрдә бу мәсьәлә элек хәл ителгән, аны карарга кирәк. Аны бит менә без хәзер аны әйтәбез, менә хәзерге Камил хәзрәт Сәмигуллин шулай әйткән. Аңа кадәр әле анда беләсезме, күпме галим булган әле. Хәзерге муфтигә кадәр бит һәрбер галимның үз карашы. Утызиманины алабыз. Утызимани 18 гасыр ахырында, 19 гасыр башында язган хезмәтләрдә шәй эчәргә ярамый. Шәй эчмәгез, шәйне сүккән бит ул. Шәй эчүне. Без шәй эчәбез. Димәк без нәрсә? Без шәригатьне бозган булып чыгабыз. Бу бит мәсьәлә дини яктан каралган. Әйдәгез без Аллага таба тагын бит Ләкин шуның үзенә шигырь бар, шәйгә багышланган, ситле шәйгә багышланган. Ул аны бик мактап яза. Ләкин аның рәсми бер рисалә бар шул шәй эчү турында. Ул анда сүгә бөтен шәй эчәргә яратучыларны. Әйдәгез без Үзбәк ханга үзенә күчик, димәк аның гаиләсе турында, хатыннары турында нәрсә безгә Ибн Баттута яза. Кем сөйләргә теләр? Әйдәгез. Үзбәк ханның монда 4 хатыны телгә алына. Тайтулы, Кабак, Баялын һәм Урдуджи. Ибн Баттуталарны Тайтулы хатун, Кабак хатун дип атай. Һәм шулай уллары Тинибек белән Җанибек. Аерым-аерым һәрбер хатын турында язал. Һәрберсендә дә кунакта була һәм әйтә, аларга кунакка килүем ул шушы Үзбәк ханга хөрмәт белдерү һәм аңа кунакка аның урдасына әйткәнче баштан хатыннарында кунак булу бу ниндидер бер гадәт кебек инде. Бу хатыннарның статусы турында Ибн Баттута безгә нәрсә әйтә? Менә бик кызыклы факт, гендер дигән мәсьәлә бар бит хәзерне. Гендер үзенчәлекләр турында нәрсә әйтә? Гомумән ул әйтә, әле хатыннарга хөрмәт, бик зур шундый өстенлекләр каралган ди, аларның һәрберсендә күпләгән анда гизләгән Ирак затыннан да, хатын-кызлар затыннан да, олы хатыннар, хатыннар, яшь кызлар арасыннан да күп куллары, хезмәтчеләр булган һәрберсенең дә. Тагын югары үз урдасы булган, үз ставкасы булган һәр хатынның. Шулай күп малга ия булганнар һәм Үзбәк хан да аларга һәрберсе, мәсәлән, Үзбәк ханның урдасына кергән һәрбер хатынга да зур хөрмәт белән караган, торып аларны басып каршы алган. Бигрәк тә баш хатын Тайтуллыны ул инде
шул урданың ишегенә хәтле барып, каршы алып, кулынан алып, үзенең янына утыртырган булган һәм бу әйтим Ибн Батута инде бераз гаҗәпләнә, бу яшеренми ди инде. Ни өчен ул аңа гаҗәпләнә? Чөнки үзе бар. Шиман дигәндә булгандыр инде. Барыбер исламда бит инде мондай мөнәсәбәтләр ачыктан-ачык кеше арасында күрсәтелми. Ну, демәк, бәлки Ибн Батута үзе килгән илдә, үзе яшәгән шул җәмгыятьтә хатын ир белән арасында булган мөнәсәбәтләр башка төрле булган. Ягъни ул бит күп илләрдә сәяхәт кыла һәм ул гадәти кеше булмый. Ул һәр вакыт каядыр барганда зур абруйлы кешеләр белән очраша. Ул теге ярлылар арасында йөрми бит, ул ярлылар тормышын бикәс тасвирлый безгә. Ул күбрәк теге галимнәр, шуңа күрә ул патшаларның шул исәптән үзе дә булган илләрдә күргән теге тәхеттә кем утыра? Әлбәттә ир утыра, патша. Аның куллары, әлбәттә хезмәтчеләре дә аның янында торалар, ләкин хатын кызлар ислам теге гарәп илләрдә ахрысы тәхет янында ачыктан-ачык бер кашан да булмаган. Һәм алар бер кашан да турыдан-туры эшләрдә катнашмаган. Бәлки ир аркылы нәрсәдер булган, теге шыпыртан да, каядыр анда иштәге теге дипломатия, яшерен дипломатия һәр җирдә булган инде. Монда ул безгә хатын кызларның ханнар янында алар белән бер тигез утырулары, аннары соң халык арасын алдында хан үзенең хатынына хөрмәтен күрсәтә бит. Менә иң мөһим нәрсә монда теге хәзер без әйтәбез, теге ул подкаблучник булган, Үзбәк хан шундый теге. Шулай бит инде. Әгәр дә ул хатынына теге һәр вакыт аны йөртә, хөрмәт итә, хәзерге җәмгыятьтә без аны шулай итеп теге бу юаш шундый теге ир теге не мужик теге шикелле булып чыга. Монда буларда димәк хатын кыз белән ир белән арасында булган мөнәсәбәтләр башка төрле булган. Димәк феминизм түгел инде ул. Башка хатын утыра, анасында утырды. Шу хөрмәт шуны зур булган, аның өчен гаҗәп. Менә тагын хатын кызларның статусы тагын нәрсәдә күренәме? Ул тагын бүләкле ярый тагын. Менә киемдә ничек ул чагылыша ала бит киемгә дә игътибар итә. Ничек ул? Хатын кызның статусы югары булган сайын аның киемнәре дә кыйммәтлерәк була. Ансы хәзер дә шулай. Әгәр дә байга чыксагыз, сезнең дә киемегез матди юк, менә юк, шлейф булуы ул әле хатын кызның ләкин баш киемне аерым игътибар итәләр, чөнки коронага охшаган дип шаһзадәләр баш киемне охшаган дип әйтә, һәм ул кыйммәтле ташларга бизәлгән һәм тәвәккәл кеше каурылары белән бизәлгән. Юк, сез менә анда бер урында игътибар иткәнегез юктыр, анда ул бер урында яза, ул бит хатын кызларның арбаларда үтеп үткәнен күрә һәм алар берсе дә ябынып, юк, беренчедән арбаларда утырганда алар бер кашан да арбаның менә шул хатын кыз утыра торган урынны каплап тормыйлар. Аларның һәр вакыт кешенең башы күренә. Кеше хатын кыз бара икән, димәк ул теге аның менә шул теге бала теге шул тирмәсе яисә шул утыра торган шул урыны ул ачык булып бара һәм хатын кызларның битләре һәр вакыт ачык. Теге башка Урта Азиядә, мәсәлән, гарәп илләрдә ул вакытта, хәтта соңрак Османлы империясендә дә шәһәрләрдә күп ят ирләр урамга чыкканда хатын кызлар һәр вакыт шапан киеп йөргәннәр. Алар хәтта безнең татар хатыннары да фукс менә язмаларын карасак һәм башка этнографлар да аңа игътибар иткәннәр. Шапан кию теге бөтен тәнне каплый һәм шул исәптән битне дә капларлык бер шундый япма булган. Ул теге пәрәнҗә түгел, ул менә теге зур шундый шаль шикелле. Аны башкортларда сакланган. Парадокс шундый бер факт. Башкортларның кайсы традицион
карасагыз аларның иске фотоларына, аларда нәкъ менә шул чапан кию, ул аларның киемгә үтеп кергән. Утыгы канон булып үтеп кергән. Ярый. Әйдәгез хатын-кызлар турын Ул хатын-кызлар хатыннарын дәрәҗәлеге танышудан алар барысы да биттерле әмирләрнең кызлары булган. Алар барысы да әмирләр кызларымы? Берсе Византиядан килгән, алынган кыз. Менә бу Византиядан алынган 3нче хатын турында Ибн Баттута безгә ничегрәк аның халкын тасвирлый һәм гомумән аның дини үзенчәлекләрне. Ул әйтә, Византияга барганда да ул мусульман булып барды. Ина кайткач, ул христиан булды. Ул тележкаларында үзен әйтә, как мәчет, Бенедиктин мәчетләр ал барган, аннан соң все сүтте и уже Юк, аны сүтмәде, калдырды ул аларны. Как христиан булып китте уже. Ул авыл әтисенә нигә китте ул? Нинди сәбәп белән? Туган ягын сагынып. Юк, туган якны сагынып кына түгел. Ул авыл бит йөкле була. Йөкле була. Һәм Үзбәк хан аны йөкле килеш туган якларына җибәрә. Имеш аңа анда бала тудырга уңайлырак урын булыр дип. Шулайрак уланы. Һәм шунда кайткач, Алар барлады Византияга. Ул мөселман балаларын бу хатын кызган. Ул язалар дуңгыз итеп яшаган. Башка намаз укымаган. Ни өчен ул шулай эшләгән соң? Ничек уйлыйсыз? Это просто политика. Мусульман ул христиан булып калган инде ул күңелендә. Демәк, балачакта ул шул Византияда христиан, православ динендә тәрбия алган. Аннары соң кияүгә биргәндә аңа ислам динен кабул итәргә мәҗбүр итәләр. Хәзер дә бит аны кайберләре урыс марҗа алалар бит. Керәләр мәчеткә, шунда тәхлил әйтергә кушалар. Кеше аны аңламый, ләкин еланы утырга кирәк дип аны. Һәм аның күңеленә ислам дине ятмаган. Бәлки ул күнекмәгән дуңгыз итен ашарга. Һәм ничек уйлыйсыз, менә ул хатын аның язмышы, менә Ибн Баттута безгә яза, ул Византияга килә, аннарсы ничегрәк ул? Демәк, ерне ташлаган булып чыга. Шундый фараз булып чыга, шулай бит инде. Ул чөнки Ибн Баттута киткәндә, анда Ибн Баттута яза, ул аларның илчилекне кире җибәрә һәм хәтта үзенең Византия хезмәтчесен булар белән Ибн Баттута белән бергә җибәрә дә һәм ахрысы ул кайтырга теләми артык. Аның алдагы язмышын без белмибез инде, ләкин менә шундый бик кызыклы бер факт килеп чыга. Димәк, Үзбәк ханның аның шәхси тормышы җиңел булмаган хан булса да. Султан Сулейман кинасызга төште. Сез Менә бу элита дигән без югары катлам кешеләрнең тормышлары турында без тагын нәрсә әйтә алабыз? Бу хатыннарның иерархиясе булганмы, юкмы анда? Ничек? Тайдулланың яраткан хатыны. Янында утыртканда уже иерархиялар Менә бу утырган урыннардан башка тагын статуслары нәрсәдә күренә? Нинди ничә көн кайсы хатын белән үткәрә, ярый. Монда да күренә хатын кызның статусы тагын. Аннан соң ике ут утырган Шулар турында сөйләгез, әйдәгез менә бу ике улы. Танибәк һәм Җанибәк, шулаймы?
Алар турында Ибн Батута безгә нәрсә әйтә? Бу бит бик күренекле танылган шәхесләр. Булар теге Үзбәктән кала Танибәк һәм Җанибәк турында еш тарихчылар алар турында телгә ала, язалар. Алар турында Ибн Батута безгә нәрсәләр яза? Танибәкне бик мактый, бик матур, бик белемле, что наследие булып аларга. Ә ни өчен исемнәре шундый бик сәер? Беренчедән, әйдәгез аларның туганлык элемтәләрне билгеләп чыгыйк. Менә бу ике улының. Алар игезәкләр дип аңлыйм. Одноутробные братья да. Одноутробные, yok, хотя игезәкләр. Юк. Ну, бер хатыннан туган. Берсенә тәне әмир булып тора дип исемләп карасак, икенчесенең җаны. Һәм ул тәнне әмир булып торганны иске кешеләр дип тасвирлый, мөгаен атасына ышаныч, чөнки Өзбәк ханы иске кешеләр кеше дип тасвирлый бик күп чыганакларда. Ләкин икенчесе акыллы дип әйтим инде, бәлки рухи ягыннан көчлерәк булгандыр. Аңардан артык китә дип әйткән. Һәм инде аларның икесе дә бер тигез каралган кебек тоелса да, Батута ул шәхси фикрен белдерә, ул Җанибәккә ничектер күңеле күбрәк чәлгән. Ләкин айрым ничектер язмышлар турында тасвирлан. Һәм алар ничек яшәгән? Юк, әйтә. Allah bu turunda indiğin naşarlık, anın için anına naказать. Ансей, yok, bunlar tırmışları yaşa rəviş göstərdilər. Yok, men xatınlar turunda tasvirlan ki, ordalar turunda silənmeli beydi oldu. Ülgeç, Üzbek Han, Tanibek bula izlemi türüyle Әйел партизанча бар ул. Инде кырынышлар кылган өчен Танибекне үтерәләр һәм инде абыйсы Җанибек ни булып утыра, хан булып утыра һәм ул аңардан күпкә яхшырак дип әйтеп куя. Һәм бик күп галимләр, зәминди кешеләр укытканнар. Тагын шундый сорау, әйдәгез менә исем кушуга әле тагын кайтыйк. Менә безгә бит монда сәяси тарих, матди тарихна түгел, менә йолалар турында. Менә без монда Җанибәк һәм Танибәк дибәк кешенең Кызының әнисе Күлсум, анда язылган. Анда мен алардан тайтулдыга катты булган. Birinci katından ululgen kazanmadı. İsmi nişegirek bunu? Kişkinayet degen аңа да исем. Aha. Ул туганда фикре беренче бүлмәгә, и шуның исемен кушалар дигән. Менә монда игътибар менә тагын кабатлап әйтегез, бөтенсе ишетмәгәндер. Менә димәк татарларда йола. Шуның исеме белән кушканнар. Бу йола ул күп халыкларда билгеле, ул 18-нче, 19-нчы гасырларда да Төньяк Кавказ халыкларда да телгә алына. Һәм нигездә менә безнең өчен бик кызыклы һәм өйрәнелмәгән тема ул татар исемнәре. Бу темага күп кенә берничә галим китаплар да язганнар. Безнең Гомәр Саттаров дигән күренекле галим да бу тема белән шөгыльләнгән. Ләкин кызганычка каршы исем кушу нинди очракларда һәм нәрсә белән бәйле булганы әле безнең татар мәдәният тарихында яхшылап өйрәнелмәгән. Мәсәлән, безнең борынгы чорларда башка төрки халыкларда да Тәңре бирде, Ходай бирде, урас килде, шундый исемнәр булган. Аларның кайдан килеп чыкканы, кайсы кешеләрдә ничегрәк ул булган. Менә булар турында башка халыклар, кыргызлар, казахлар, нугайлар, хәтта безнең күрше Чуаш, Удмурт халыклар алар күптән язганнар бу турыда. Менә мин, мәсәлән, без бит беләбез, Туктар дигән исем булган. Ул исем буларны бирелмәгән, менә теге Фуат Туктаров, анда Туктаров фамилиясе дигән. Туктар ул башкортларда да очраган исем. Аның мәгънәсе нәрсәдә булган?
кешедә балалар туа һәм үлеп баралар. Һәм менә балалар, беренче бала туа да үлә, туа да икенчесе үлә. Менә буларның бу бит инде ата-анага бик нык тәэсир итә, теге бәләк хәсрәт бит инде бу баланың үлеүе, теге бала калмавы. Шуңа күрә яңа туган балаларга шундый исем кушканнар, теге үлем туктасын, туктар дип инде. Анарсын элек шундый нәрсә дә булган, хатын-кыз, әлбәттә ан дәрәҗәсе зур инде, ләкин кызлар туа да туа, малай юк. Менә шул вакытта да кайбер халыкларда, кыргызларда да, казахларда да ул этнографлар тарафыннан хәзер дә өйрәнелгән һәм язылган ишрак, аларга да махсус анда, мәсәлән, кыз җитте дип биргәннәр теге. Менә шундый нәрсә. Менә бу мәсьәләгә дә сез игътибар итегез, нигездә. Безнең авылда бер авый бар иде, Тукташ. Ләкин ул татар түгел, ул марый иде. Тукташ. Мариларда, удмуртларда 18-19 гасырларда күп кенә мусульман исемнәр очрый. Һәм борынгырак заманнарга карасак, ул 17-16 гасырлар, ул теге Казан ханлыгы чорына да караган исемнәрдә анда төрки телле компонент, мәсәлән, мариларның, менә безнең бар бит хоккей командасы, Акбарс командасы. Мариларда Казан ханлыгы яулап алынганчы, аларның Акпарс П белән Акпарс дигән бер тарихи шәхес булган. Анарсын Казан яулап алынгач, Казан ханлыгы территориясендә сугыш бара. Аны урыслар Казанская война дип атыйлар. Ул 1553-1556, икенче версия 57 елга кадәр барган. Менә бу сугышта да анда бер лидер булган Мамыш бирде, аны Мамич бирде дип ел язмаларда урыслар язалар. Менә бу Мамыш бирде, ул кайбер чыганаклар буенча ул Ширмеш мари булган. Удмуртларның да хәзерге вакытта Башкортстан территориясендә кайбер авылларда ата исемнәрендә Туктамыш, анда була. Туктамышева бар бит, фигуралы теге Алина Захитованың хәзер бер теге ни көндәше спорт өлкәсендә. Аның да фамилия бит удмурт үзе. Аның фамилиясендә ул татар түгел, ул асылда удмуртларда шул исемнең теге бабаларның исеменә булуына бер ишарә инде булып тора. Гомумән, мин сезгә шуны әйтәсе килә, менә бу теге исем кушуга сез игътибар итегез, бәлки сездә дә шундый кызыклы исем кушу мәгънәләре килеп чыгар, ярыймы? Алга таба безнең тагын берничә сорау бар монда. Беренчедән әйтәгез, без хәзер Болгар шәһәре барып кайткан, анда бик әз әйтелә, ләкин ул менә Болгар турында безгә нәрсәләр әйтә? Ул Болгарга да барып чыга бит ул. Юк, ул менә Болгарга барганда, ул нинди максат куясың? Ни өчен ул Болгарга барып кайтырга тели? Кемнәрне? Кыска төннәрен. Юк, кыска төннәрне күрәсе килә. Һәм шунда ул нәрсә турында яза инде шул. Барганда нинди вакыт була? Календарь. Рамазан айында шунда бара, һәм шунда нәрсә яза инде? Солтанның уртасыннан шунда булган хәтле, ул якынча 10 көн бара. 10 көн. Менә бу факт бик тә инкар ителә, күп кенә чыганакларда, мөмкин дә барып җитеп булмый дигән. Чынлап та нидән Азов шәһәренә барганда, мәсәлән, 18 тукталыш ясап, ничәдер көн барган, чагыштырсак, бик кечкенә араны. Анда 10 көндә Болгарга барып җиткән сарайдан. Шуңа күрә мин мәсәлән шикләнеп карадым бу хәбәргә, күбрәк ишетеп язылган мәгълүматкә охшаган, чөнки үзе күргәнне бит әллә ни тасвирламаган беренчедән, икенчедән страна мрака дип инде ул инде кешенән ишеткән язган кебек язган. Юк, ул бит анда бу теге страна мрака дигәне ул аны чынлап та ишетеп кенә яза. Менә Болгарга барып чыккан юкмы 10 көн эчендә? Аны беркем дә практик яктан әле
текшермәгән. Чагыштырып караса, башка җиргә бару сроклары бетеген вакыт аралыгын бу очракта чыннан да 10 көн бик аз. Ул бөтен Идел буена ничек менәргә тиеш була 10 көндә. Бу яра машина белән барып була ул 2 көндә мәсәлән, ләкин ул вакытта атлар яки дөяләрдән бару, арбаларга утырып юлсыз чак бик шикле, ләкин кимәгә утырса да бу бик шикле күренә. Шулай әйтергә кирәк, ни өчендер Болгар турында ул бик кыскача язган, мәсәлән, Константинополь турында бик җентекләп, тасвирлап, тәфсилләп язып чыккан, ләкин бу очракта бер генә абзац, белмим, шәхсән мин ышанмадым. 3 көнгә генә барып кайту өчен мәгънәсе юк барым. Юк, ул бит анда 3 көн өчен бармый, башта бит анда барып кайтам дип бара. Нарсы мин анда алга таба шул төн якка үтеп керәм дип ният кыла, ләкин аның мәшәкатьләре күп булу сәбәпле ул фикердән баш тарта да һәм кире кайта. Моны Болгар ул хәзерге Болгарга барып чыга дип, монда бит ул Болгар шәһәргә, Болгар үзенә барган түгел. Хәзер йөриләр бит анда җыенга шул Болгар турында сүз бара бит. Ха? Бұл бик диндар кеше була. Болгар мәчетендә намазлар укыймы, шулда бер сәбәбе булган. Ну, мәчеткә махсус бармаган инде, анда изгелеге булмаган инде ул мәчетләрдә. Ул шул теге безнең хәзерге вакытта теге Урал, Төньяк Урал һәм Төньяк Урал артында теге хан, Мансилар яши торган урыннарга болгарлар үтеп керәләр. Менә сез игътибар иткәнегез бардыр анда, ул бит үзе күрмәсә дә алар белән алыш-биреш кагыйдасын тасвирлап бирә. Һәм анда этләр турында да яза. Алар аны этләр белән барганнар. Нигездә менә бу этләр белән бару, ну моны бәлки кеше фантазиягә бирелеп, бәлки яза алгандыр, ләкин безгә мәгълүм булган соңрак булган чыганаклардан чынлап та элек Төньякта этләр белән йөрү булган. 19 гасырда да, 18 гасырда да этләргә теге чананы шул шана белән йөргәннәр һәм ул бит анда күрсәтә бит инде этне халкын. Менә иң кызыгы, менә ул безгә шул бара торган этнең халкын күрсәткәндә, ул нәкъ менә хәзер кинологлардан сорагыз, менә бу этләр белән кемнәр йөргән, кемнәр шул этләрне асраган кешеләрдән, алар 100% ул туры килә. Алар чынлап та иң беренче шул этләрне ашаталар. Аннары үзләре, аннары бара торган теге баш эт, ул алар иң кадерле эт. Менә сез аны сорагыз, менә ул чынлап та бу теге дастаннарда менә булды бит, Лилия ханым сөйләде анда, кайсыдыр анда Нақисәнбәт тизегән текстны, әллә чынлап та ул кушмаган бер нәрсә, әллә бәлки үзе дә кушып нәрсәдер анда язган. Без аны белмибез хәзер. Монда бит менә ул язганнарны хәзерге тәҗрибә белән чагыштырсак, ул туры килә 100%. Аның берни каршылыгы юк. Анар ул анда теге ураза вакытында ни яза бит, анда авыз ачтык та, намаз укыдык та, шундыктан беленә башлады. Димәк, бу да безнең әле 2 ел элек тә булган хәл бит ул. 2 ел элек безнең иң озын көннәргә ураза вакыты җитә. Шунда таравих бетә дә, янды фикер бар, чынлап та теге болгарлар Төньякка гарәп сәүдәгәрләрне махсус куркытып торганнар да, шулай итеп үткәрмәгәннәр әйе. Әйдәгез без хәзер башкала, безнең дәрес, безнең ярты сәгать кала, башкала темасына күчик. Димәк, Үзбәк ханның сәяси эшчәнлегенә килгәндә, ул ел дәвамында берничә урында булып китә. Һәм шул Үзбәк хан безгә күрсәткән урыннардан без ниндидер нәтиҗә ясый алабыз бит. Шулай бит инде. Ул димәк бер урында тормаган, кайсы урыннарда ул булуын тасвирлый безгә. Но Биштауда ул кашан була ул? Җәй көнне. Җәй көнне ул димәк ни өчендер
теге далада йөрми, ул күбрәк тауларга якынрак урыннарга бара. Аның ниндидер максаты булган. Менә сез анда игътибар иткәнегез бар, нинди авырулар турында сүз бар анда? Подагра. Димәк, ул тез авырткан очракта, менә шул теге тезләр авырта, буыннар авырта, шул очракта. Димәк, бу буыннарның авырулары бу халыкларга хас булган. Аннан соң без әгәр дә башка чыганакларны алсак, безнең Болгар илендә ислам динен кабул итү белән бәйле теге сахабалар турында билгеле булган риваят, анда да Айдар ханның кызы ул бер версия буенча подагр белән авырган, икенче версия буенча ул хәтта паралич суккан була. Һәр хәлдә буларның бер-берсенә якын булуы, ну теге әйтә алабыз, һәм аларны нәкъ менә шул мунчага барып, аларның да каян себеркесе белән чабынып, аны теге арындыралар шул авырудан. Димәк, монда ахрысы буыннар авыртулары аларга хас булган. Бу нәрсә белән аңлатыла? Моны мин медикларда бер каяда аңлатмасын күргәнем юк, ләкин минем үземнең фараз бар. Алар ит күпләп ашагач, ул вакытта итне саклап калыр өчен туз кулланылган. Һәм хәзерге вакытта да менә безнең бәлки тормышыбыз бераз үзгәргән, әле бит менә 30-40 еллар элек урысларда да, безнең халкыбызда да тозлап ит саклау теге базларда хәзер суыткычлар бар бит инде. Әлек базда бит сакланган. Шуңа күрә итне тозлаганнар, урыслар инде кәбестә тозлау белән оста билгеле. Аннан соң башка төрле яшелчәләрне, помидор, кыярны тозлау безгә билгеле. Димәк, тоз куллану ул вакытта шактый күп булган. Һәм тоз әгәр дә күп иттереп җыелса, кеше чабынырга барган тирли, бәлки аның тозы чыгадыр, менә мунчаның шундый эффекты бар. Булар бит мунчага кирмәгәннәр. Шуңа күрә буларда инде ахрысы тоз җыелып, ул буыннарга утырып шундый подагрны. Подагра болезнь беренчедән. Һәм ул башка сәбәпләр аркасында барлыкка килә. Ул аксымның организмның агылу башлавына бәйле күбрәк. Һәм бунда тозга бәйләнешләре юк, чөнки тоз утыру, артроз, артрит һәм башка авыруларга бәйле. Бу очракта инде подагра ул мочеполовая системага күбрәк это аксым хәрәкәт итә. Аларга тыйлырга мәсәлән аксым булган ашаудан ит менә шул сөт эчемлекләрдән тыйлырга кирәк. Киресенчә сөт ашамлыклардан тыйлырга кирәк. Подагра авыручылар. Һәм моны патшалар авыру дип инде күптәннән әйтә килгәннәр. Француз патшаларында шавыру белән интегүч турында күп язылган. Димәк, сөт именно сокларда бит киткән турып бит инде эремчек. Генетикага бәйле авыру дип санала, төп төгәл чыгышы этиологиясе кая икән төгәл итүче юк, ләкин ниндидер организмда мутация барлыкка килеп, менә шундый, начинает организм сбоить просто на этом фоне. Ну, бөтен кешегә хас түгел, ул аерым кешеләрдә генә, шуңа күрә бик гаҗәпләнәм, төркиләргә бу бер хас дип әйтергә кирәк. Бу әлбәттә тормышны, көнкүрешне алып баруга бәйледер һәм бу очракта күчмә тормышны да искә алырга кирәктер бәлки. Чөнки бер төрле генә хәрәкәтләнү, ягъни якта гына чабу яки йортыда гына бару, ул әлбәттә үз йогынтысын ясый бәлки. Ләкин ул айталар. Биштауга барганнар, Биштау янында гаданда булган булса, сандай тизем ете булып, горячий минеральный вода менә шул авырулардан бик файдалы. Ашказан авырулары, шул ундар авыртканы бер сәбәбе анда барулары, җилкәннәрдә барулары. Шул сәбәп дип аңлыйм. Хаҗи Тархан иде. Ну, хәзерге Астрхан янында иске ул
аның хәзерге Астрхан ул башка шәһәр теге. Аларны бутыйлар, иске Хаҗитархан шәһәренең асыл урыны ул Астрханга хәзер кергән инде, ләкин урыслар нигезләгән кирмән ул башка урынга салына. Теге иске Хаҗитархан урынында булган кирмәнне алар аны бөтенесен ташларны алып бетерәләр дә, аның Шагровый бугор дигән шундый урын бар, археологлар аны беләләр. Ул шуңа күрә Астрхан һәм Хаҗитарханны бутарга кирәкми. Хәзерге вакытта без әйтәбез, Хаҗитархан, Астрхан ул бер үк нәрсә, чынлыкта бу ике төрле кирмән. Хәзерге Казанны алсак, урыслар киләләр, безнең Казан кирмәнне алар аны бетерәләр, теге, күпчелек өлеше агачтан була, шуңа күрә аны инде бетерүдә зур проблема булмый, ләкин безнең ханнар кирмәне кая булган, шул урында урыслар да үз кирмәнне салдыралар, һәм аны киңәйтәләр. Димәк, без монда нинди урында булган кирмән, шул урында салыныр дип әйтә алабыз. Хаҗитархан һәм Астрхан рус шәһәре һәм татар шәһәре, алар ике төрле урында булган. Шуңа күрә. Шуннан соң Астрханнан алар, димәк, кая китә үзбәк? Сарайга. Сарай. Менә Сарай белән бәйле нинди кызыклы мәгълүматлар Ибн Батута безгә хәбәр итә. Гаҗәп зур шәһәр була. Зурлыгын инде хәтта махсус сынап карый, шәһәрнең башлыкларының берсе белән чыгып китеп бер көнне бер яктан икенче ягына чыгар шәһәрнең һәм кире кайталар. Бу көнне буена сузылып барып кайту. Икенче көнне аның татарча икенчедән кар җирен карыйлар дип әйтәм инде. Ярты көндә генә әйләнеп чыкканнар. Һәм бу туташ йортлардан тора торган җир дигән, хәтта бер нинди бушлыкта бакчаларда булмаган җир дип төзәтелә. Нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? 13 җәмәгать мәчете бар дип сөйли, һәм аларның берсе Шафиq мәчете, ягъни Шафиq мазһабына туры килә. Шулай башка мәчетләр дә күп дигән ул. Башка нинди мәгънәдә бик аңлашылмый, ягъни җәмәгать булмаган мәчетләр дигән фаразда калдым үзем. Бик күп төрле халыклар яши ди. Мәсәлән, санап китә ул. Монголлар бу илнең шепшин яшьтән кешеләр дип әйтик инде сүрәтли. Һәм аның хуҗалары, кайберләр алардан мөселман ди. Аслар, мин татарча белмим, русчасын укып әйтәм. Алар шулай мөселман ди. Кыпчаклар, черкеслар, руслар һәм византийцлар, соңгылары христиан дип санап китә. Һәр халык үзенә билгеләнгән җирдә яши, һәм шул җирдә аларның үз базарлары бар. Инде сәүдәгәрләр һәм ике гыйрактан да, Мисырдан, Сүриядән һәм башка җирдән килгән кешеләр аерым бер җиргә тупланып яши. Андагы дивар аларның малын саклап тора дип сөйли. Һәм инде тагын өстәмә сорауга күчәбез. Алтын таш дип Солтан сарайын атап китә. Һәм алтын таш дип русча мәгънәсеннән не золотой камень, алтын баш дигән мәгънәдә бирелә. Мәчетләр турында әйтим әле. Җәмәгать мәчете ул зур мәчет. Шәһәргә беренче генә була, анда җомга намазы укыйлар. Гади мәчетләр, мәхәллә мәчетләре. Алар да 5 тапкыр намаз бергә вакытта төрле дә бар. Сәйер ул дин белгече буларак, киләчәктә Һиндстанда кади кеше булып эшләгән кеше буларак, никтер мәхәллә сүзен куллану. Минем өчен сәйер тоелды, чөнки ул гарәп сүзе баштан ук барлыкка килгән һәм көн күрешкә кергән сүз дип әйтик. Менә ул сүзне кулланмый. Монда беләсез, малсыз артык теге чыганакка бәйләнмәгез. Беренчедән дил ягына бәйләнеш. Әгәр дә без гарәпчә текст белән хәзерне монда утырсак, бу текстта мәхәллә дигән сүз очрый башка урыннарда. Мәхәллә. Ләкин мәчетләргә карап түгел. Беренчедән, икенчедән Тизенгаузен ул үзе мусульман кешесе булмагач, ул безгә тәкъдим итә торган текст белән эшләгәндә, бәлки ниндидер аның да шәхси вариантлары, тәрҗемә вариантлары булгандыр. Бәлки булгандыр, ләкин Тизенгаузен калдырган, ну они неверны дигән текст калдырган. Мин уйларым, ул күбрәк шушының ише вакытка игътибар итәр, ягъни мәхәллә сүзенә бәйләнмәсе. Юк, монда тарихи яктан, әгәр инде тарихи яктан бер үзгәреш кертелә икән, бу факт инде дөреслеккә туры килми дигән сүз бар. Тизенгаузен барыбер тарихчы буларак андый ничкәлекләрен белгән дип саныйм.
Но монда сез аңлагыз, без тезен гаузын ничегрәк моны күргән һәм өстәмә комментарийлар бирсә, бәлки ансы да булыр иде. Ләкин монда Ибн Баттутага килгәндә, һәр җирдә бөтен нәрсәләргә шәригать кушканча бөтен терминнарны куллану аларга хас булмаган. Ул бит галим түгел, ул сәяхәтче. Сез хәзерге күзлектән чыгып, моны галим буларак карыйсыз. Менә бу галим нечкәлекләрне бөтенесен 100% тирәнгә төшеп сөйләгән, тасвирлаган дип уйлыйсыз. Ул вакытта мин кая барам, мин мәчеткә барам. Син дини мәчеткә барасыз, җәмигъ мәчетенә, әллә мәхәллә мәчетенә. Алай бер кем дә сөйләшмәгән. Безнең мәсәлән Мәрҗани мәчете, ул бит бөтенләй, менә хәзер аны әйтеп, Мәрҗани мәчете. Чынлыкта Мәрҗани мәчете ул халык исеме. Рәсми документларда ул мәчетнең бер кашан да Мәрҗани булуы билгеле түгел. Ул бар тик совет чорында гына шул бер генә мәчет калгач, шул рәсми исемгә әйләнә. 19 гасырда аны беренче җәмигъ мәчете, первый соборный мечеть дип атаганнар. Шуңа күрә монда без артык бәйләнергә тиеш түгел. Ул үзе мусульман булгач, аның өчен мәчеткә бару гадәти булган нәрсә. Шуңа күрә мәхәллә мәчете, бу мәхәллә мәчете менә. Мин моны бутамагыз дип аңлайтып язмам. Мәчет була, беренче ул сәяхәтнамәләр яза һәм күп илләр турында яза. Икенче ул кади гаиләсендә үскән кеше, ягъни белемле, аерым махсус белемгә ия булган кеше гаиләсендә үскән бала. Андый бала әлбәттә ниндидер мәгълүматсыз була кала алмый. Өченчедән тел байлыгына игътибар итегез. Ул һәр җирне аерым тасвирлап бирә һәм мин аеруча сүрәтләргә игътибар итәр идем. Калатлана кебек тоела, ләкин юк, һәр кешенең аерым ниндидер үзенчәлекләрен билгели, шәһәрне билгели, аралыкларны, гадәтләрне, табигатьне һәм башкасын. Әгәр дә ул надан кеше дип уйласа, бу хәтле яза алмас. Юк, ул надан түгел, ләкин гадәти нәрсәләрне кеше бер кашан да аны тасвирлап тормый. Гадәти нәрсә. Игътибар итә. Ни өчен бу очракта игътибар итә? Мен өчен гаҗәп. Чөнки башка мәчетләр, ул аерып әйтә, Шафиғ мәчетләре һәм Хәнәфи мазһәбләре мәсәлән аера. Җәмигъ мәчетен шулай аерып чыгара. Башка много других мечетей, других буддизмда үзен киткән төзәтмә дип саныйм. Много мечетей булса, мин сүзем булмаса, я аңлыйм, җәмигъ мәчетләре һәм мәхәллә мәчетләре. Анда других мечетей мәсәлән мин сорау туа. Нидер тагын бүленешләр булганмы, дин яктан, ислам диненең нидер тагын агымнар булганмы, мин сораулар бар, күп җавап табам. Ләкин шул җөмләдә ул бер мәчет Шафигый булган, башка мәчетләр кайсы мазһәбкә караган, ул аны да махсус язмый. Менә шуңа күрә монда да без аңа кеше буларак карарга тиеш булабыз. Ул галим, әгәр дә ул бу проблеманы махсус тикшерсә, мин сезне килешәм. Менә Курсавиның бу мәсьәлә буенча махсус бер китабында зур бәхәс язылган. Җәмигъ мәчете, җомга уку турында, шәһәрдә бер мәчет турында. Бу бит сәяхәтнамә. Шуңа күрә ул үзенә хас булмаган нәрсәләрне күрсә, ул аларны үзенчәлек буларак безгә күрсәтә. Үзенә гадәти булган, ул бит мәсәлән, менә булар тышка чыгалар, буларның башка шундый тиге безгә билгеле булмаган нәрсәләр бит алар язмый. Алар бит бик актуаль. Менә алар бәдрәф булганмы, юкмы? Бу да бит аның язмаларда тасвирламаган. Димәк, ул бит бәдрәфкә кайда йөргән бит инде, хаҗәтне үтәргә. Ичмаса. Тәхәрәтхана булганмы шәһәрдә, юкмы? Ул аны язмый. Димәк, бу мәсьәләгә ул игътибар итми икән. Димәк, монда без фән күзлегеннән карарга тиеш түгел моны. Бөтенесен 100% бөтен тормышны тасвирлаган дип әйтеп булмый. Нәрсәнедер күрә, нәрсәнедер игътибар итә, нәрсәгәдер юк. Остальные как бы еще бәләкәйләр может булган. Идемештен күшигә дәвет итеп бүтән яктан бик. Әйдәгез. Бу бүтән бу проблема чыгарды. Анда бит һәр халык аерым яши анда. Төрле халыклар. Ул мәхәллә системасы. Теге мәхәллә ул монда хәзерге вакытта кайбер кешеләр теге мәчет белән бәйлиләр, чынлыкта мәхәллә ул тагын бер квартал. Теге билгеле бер җәмгыятьнең милләт ягыннан, менә аз дигәндә ул күбесенчә алан яисә осетин халкына хәзерге вакытта булырга мөмкин.
Юк, сәүдәгәр монда бит ул килмешәк. Димәк, монда бар монда даими рәвештә йөрүче, торучы кеше. Теге менә ул бит анда урысларны да шунда кертә. Димәк, безнең өчен бик кызыклы бер нәрсә. Совет чорында урыслар Алтын Урдага бик кырыс караганнар. Бу безнең дәүләт түгел, безне ялап алганнар, бездән теге акча түләтергә мәҗбүр иткәннәр. Ә монда чыганакны карыйбыз, зур шәһәрдә урысларның нидидер бистәме, нидидер урыннары бар. Димәк, Алтын Урдада урыслар бу дәүләтнең халкының бер өлешен тәшкил иткән. Димәк, урыслар монда ялап алынган булсалар да, болгарлар шикелле, алар бу дәүләтнең бер өлеше. Шуңа күрә археолог яктан бу расланган, чынлап та сарайларны тикшергән Полубояринова дигән археолог бар. Ул менә шул урысларның бистәләрне тапкан һәм аларга зур бер монография багышлаган, ул Совет чорында язылган эшләр. Һәм безгә дә менә шул яктан урыслар яшәгәннәр, урыслар булган әйтергә кирәк. Һәм урысларга да бу сезнең дәүләт, чөнки сезнең халкыгыз башкалада булган. Ул теге кыллар түгел, ул һөнәрчеләр. Аларны анда китерәләр, әлбәттә, мәҗбүр итәләр килергә. Ләкин алар анда яшәгәч, димәк, алар сәүдәгәр тегендә монда йөри, күпмедер вакыт анда тора, теге бер аймы, 3 аймы, без аны белмибез инде. Шуңа күрә аларны карван-сарай кайда читтә тотканнар инде. Тагын нинди үзенчәлекләргә, нинди темаларны без бәлки карамадык. Тагын базарда давка турында уйлыйсызмы? Кеше күп була дигән. Кеше күп әйе. Текстка кертә шулай ук Рум дигән җирләрдә бер тапкыр искә алына, ул кеше Азия турында булып чыга. Һәм игътибар итмәкче булам, бәяләрне мисал китергәндә ул Hindistan бәяләрен күбрәк китә. Чөнки тормышның алкына таба ул Hindistan'da 7-8 мең яшәгән булып чыга. Нидер энергия хезмәт итә. Бәлки шуңа бәйледер, белмим, инфляция вакытта ничек булгандыр. Һәм валютаны ничек алыштырганнар, ләкин бәяләрне ул нәкъ динар һәм башка валютада күрсәтә. Һәм тагын Hindistan белән бәйле тагын бер мәсьәләгә дә без тукталырга тиешбез. Атлар сату. Димәк, ул вакытта Алтын Урдадан чыгарылган товар арасында бик зур рольне атлар тоткан. Һәм ул моңа зур игътибар бирә, ләкин атларның сыйфатын тасвирлаганда ул ничегрәк әйтәсең? Алтын Урдада булган асралган атларның сыйфаты. Аларны кем белән чагыштыра? Бәясен дә күрсәтәбез. Шартлары бер, Hindistan'ның вакыттагы шартагы Hindistan'да күз алырга кирәк. Hind патшалары белән бер рәттән, шаһлары белән бер рәттән Vijayanagara империясы бик көчле булган. Һәм аларда шулай атлар бик зур роль уйнаган дип әйтик. Хәзерге вакытта Карнатак штатында бигрәк тә инде башкаласы ул империяның калыклары дип әйтелгән сакланган хәрабәләре һәм анда махсус атлар һәм филләр өчен зур гына корылмалар, шундый ЮНЕСКО тарафыннан сакланган зур әһәмияткә ия хәрабәләр бар. Шундый история кирәк. Ярый, рәхмәт. Димәк, безнең шушы чыганакны без карадык. Нидер сораулар, нидер өстәмәләр бармы, юкмы? Сөйләнми калган сүзләр.